Дәресен әйткәндә, дуслар, Уфа концерты, честно, миңа нык ошады. 6 көн куйдык. Миңа ошады. Обычно менә бер концерт булай үтә, икенче концерт булай үтә. Тиктер, үзем концерт күрергә өйрәндем соң. Анда отзывлардан бер генә отзыв бар иде. Кирдә утырдык, тавыш ишетелмәде дигән. Вроде бы тавышны да, артык кочсаң бит инде колакка дыңгыр. Миңа кажется, тоже некомфортно дип уйлыйбыз инде. Кемгәдер көчле музыка кирәк. Но элекке кебек теге начар отзывлар күрмәм, теге кеше бии күренми тула суда алда дәрес көтмәдек, Баковыйда бейделәр. И тиктер бейтеп талдык, вакытында утырттык та шулай. Мотор булды, короче. Хәзер Алла теләсә тагын 5 көн куябыз Уфада, билетлар сатуда, дуслар. Килегез. Аннан безнең Тишек носки программасы тәмамлана. Һәм яңа программа башлыйбыз, Җүләр бүре дигән. Бик күп яңа җырлар әле дә әзерләп ятабыз. Шуңа күрә миңа исә кызык булырга тиеш. Миннән әллә инде шоулар көтмәгез инде. Әлбәттә, мотор костюмнар, мотор киемнәр әзерләйбез инде, мотор җырлар, кызык-мәзәкләр. Берсе әле әйткән, күп сөйләде дигән. Җәмәгать концерт 4 сәгать бара, 4 сәгатьтә 10 минут. Мен инде 4 сәгать теге беспрерывно гына җырлый алмыйм, это нереально. Авыр. Тем более 70-80% җырлар, теге кызу җырлар, фонограмма җырлаган юк, шуңа күрә. Шул әзрәк арасында сөйләп тә алабыз, килдереп тә алабыз инде, флешмоблар да ясыйбыз, хороводлар да әйләнәбез. Минем инде ул концертта теге традициягә керде. Шуңа күрә обязательно без инде флешмоб, хоровод, биюләрне дәвам итәбез. Мин телим, чтобы сез минем концертка килгәч, рәхәтләнеп, кайф алыгыз, ял итегез, дөньясыннан онытылып, әз генә дәртләнеп бейдегез, шырладыгыз, яладыгыз. Менә шу. Җәмәгать анда кунам бит инде теге менә общага искәтче. 8 ел общежитиедә эшләдем бит. 4 ел Леногорскида укыганда, Леногорский музыка училищесында укыганда. 5-нче общагада яшәдек. 4 ел бит инде Азнакайда, Балут общежитиесында яшәдем. Шуны мотор, яшьлек, мотор, балачак. Шуңа мотор вакытлар шунда булды, дуслар. Аллага шөкер. Шуңа бәхетле мин менә шу хатирәләр, менә күңелдә күп хатирәләр, шу студент вакытларын, эшләгән вакытларны, шула общежитиедә торган вакытларны искә төшерәм дә. Шуңа шатланам. Шуңа бәхетле минутларга эләктем менә. Белсәгез. Әле без укыганда телефоннар юк иде. Җәмәгать. Ул вакытта каку янда машинада йөрү. Хәзер бит инде студентларга уку бик җиңел. Әтиән исә квартира снимает, кайберләр квартирада алып бирә уже. Телефоннары кулында, машиналары кулында. Безнең вакытта нәрсә юк. Исемдә теге минем күп дусларым бит инде Азнакайдан, Мөслимнән, Леногорскиялар теге якын районнар булгач, алар атмасан кайталар. Без Нурлатка инде аена бер аярымга бер кайтайык бит инде. Исемдә ашарга калмаган әйбер-әйбердә. Холодильникта бер суган белән бер ипи кисәгә калган иде. Күз алдыгызга китерегез. Пойт булган хәл җәмәгать менә антегер менә. Берәсмен эшләдем, чәйнекне кайнаттым да
Şuşu ipini suga batırıp suwan bilen şabany. Anın temmelegi. Anlara merhum Kamil abi meni oyak kiyimler tigirge iretkeni. Tege tip salarga indi. Emin jeykeni skemikada çıkıp oturup şöyle kişiye tipler salıp akşaşlıydım. Şu ana köpek ezeli andı nerse şey bilmezler. Gerek bulsa iretem. Şu paraşüt cebine alasında belep koyasan bir işin teginde de hem smala bilen baştan şöyle ışkıysın. Evet. Anara kroşuk bilen biz bilen indi teşip tege kuva bit ayıkim tege oldu. Ben şöyle iyi meşe kroga bu tege pişirayım. Şu o vakitte indi. Ben şöyle bir 50 so'm, 100 so'm akça berganlardan indi işte o vakitte. Köp akça indi. İpinin işte 5 so'm şaga buldum eken. 10 so'm şaga buldum. 98 yıllarda. Şolay.